Һәр кешегә кирәкле сыйфатлар. Чисталык һәм пөхтәлек. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вассалам чисталык турында шулай дип әйтә. Ислам паклык өстендә төзелгән. Шуңа күрә дә Расул Әкрәм саллаллаһу алейхи вассалам дәвамлы рәвештә чиста һәм пөхтә килеш йөрде һәм сахабаларына да шуны тәкъдим итте. Хәтта көн саен күрешеп торган сахабалары янына чыккан вакытта да чистарынып, пакланып чыгар иде. Үзе белән көзге, тарак һәм кайчы йөртер иде. Дәвамлы рәвештә тәһарәтле йөрер иде. Тәһарәте бозылса, шул ук вакытта яңартыр иде. Күңел паклыгы турында да онытмады. Беркем турында да начар фикер йөртмәде. Бер нәрсәне дә хурламады. Без дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вассалам үрнәгенә ияреп, чиста, пак һәм пөхтәле булыйк. Тәһарәтле килеш йөрергә һәм чиста күңелле булырга тырышыйк.